Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Кабатланмас моң агыла, Рәшид Вахапов моңы. Моңнарга уралып кала йөрәкнең нечкә кылы. Аллаһ биргән улуг талант, талантларга тоташа. Әлфияләр, Габдуллалар, Хәйдәр, илһамнар аша. Халык булгач, җыр туктамас. Җырсыз мизгелләр уңа. Варисларың яралгандыр, тоташ моңнардан гына. Yıldızlardan yıldızlarga koşer, Sındırıp mında dünyanı, Jırlar yangırına yüreğini koy. Anda bizning yazmış, bizning oy. Yürek şıkkılı kukrer oğaz, İl koynundan şıkkan azaplı. Jırşı yigit canı janaşı, Tutkan yola oral kazanma. Kıska buldu ömrüm deyip gazaplanma. Gözenekte her bir ağzım. Türlü jırşı yaşa yomra sağlaşı
Татарстанның атказанган артисты Гөлшат Имамиева, Татарстанның атказанган артисты Айдар Габдинов, солистлар Эльвира Абзалова һәм Ярамир Низамеддинов. Хәерле кич, исәнмесез, кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачылар. Рәшид Вагапов исемендәге 13-нче халыкара татар җыры фестивале гала концертын башлыйбыз. 2004 елның язында башланып киткән әлеге фестиваль менә инде 13 ел дәвам итә. Аның нәтиҗәсе Рәшид Вагапов, Хәйдәр Бигичев, Илһам Шакиров биеклегенә омтылучы яңа тавышлар, талантлы виртуоз музыкантлар. Әйе, нәтиҗәләр чыннан да куанырлык. Фестивальның максаты изге. Төрле төбәкләргә, илләргә сибелеп яшәүче халкыбызны берләштерү, милләтпәрвәр җанлы халкыбызның үткәненә, мәдәни мирасына, җырның сәнгатенә битараф булмаган, аларны килер буыннарга җиткерә алырдай талантлы яшьләрне үстерү. Шөкер, андый яшьләребез бихисап. Һәм бүген сәхнә тоткан яшьләребез турында без горурланып, Рәшид Вагапов оныклары дип атыйбыз. Кадерле дуслар, менә шунысы куанычлы. Фестиваль конкурсында катнашырга теләүчеләр саны исә елдан-ел арта бара. Мисал өчен 2013 елда катнашырга теләп 33 гариза килгән булса, әлеге сан 2015 елда 97гә җитте. Быел исә оештыру комитеты 122 гариза теркәде. Фестивальның оештыручылары Татарстан Республикасы Президенты ярдәме белән Татарстан Республикасы Мәдәният Министрлыгы, Рәшид Вагапов фестиваленең кайгыртучылар советы һәм Рәшид Вагапов исемендәге Татар мәдәнияте фонды. Әлеге чара республикабыз җитәкчеләренең дә һәрчак күз уңында. Һәм без сәхнәбез түренә хөрмәтле кунагыбызны чакырабыз. Сәхнәдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Атлас кызы Ратникова. Рәхим итегез. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Без бүген бу күркәм залда республикабызның һәм татар халкының мәдәният тормышында булган бик зур вакыйга уңаеннан җыелдык. Һәм бу вакыйганың чынлап та әһәмияте дә зур һәм үзенә генә хас бик матур урыны да бар. Халкыбызның бөек җырчысы һәм татар милли эстрадасының оештыручыларының иң күрнеклесе дисәм дә ялгыш булмас, Рәшид Вагапов исемендәге халыкара татар җыры фестиваленә 13 ел. Бәйрәм белән сезне. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миниханов исеменнән, Татарстан Дәүләт Советы депутатлары һәм хөкүмәт әгъзамлары исеменнән сезгә зур сәламләр. Чынлап та менә 13 ел узып киткән. Минем хәтеремдә әле 2004 елда беренче тапкыр Карим Тинчурин исемендәге театрда беренче фестиваль ачылып киткән иде. Аның нинди булачагын, аның гомумән киләчәге булырмы икән дигән фикерләр дә күп яңгырады ул вакытта. Менә бит инде 13 ел күпме юллар визеп чыкты, күпме илләр, күпме төбәкләр узып чыкты безнең фестивалебез. Нинди матур талантлар ачты. Яңа бер менә буын җырчылар үстерде. Аларны табып, кулларыннан сәхнәләргә алып менеп, ишекләрне эстрадага ишекләр ачып, шундый зур изге эшләр эшләнде. Әлбәттә без Рифат Әхмәт улы Фаттаховка бу зур изге эшләр өчен бик тә рәхмәтле. Һәм менә без Рифат Әхмәт сезне чакырсак та була әлбәттә. Сәхнәгә монда якынрак. Һәм президентыбыз һәм парламент рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин исеменнән сәламнарны мин һич тә менә формаль рәвештә генә әйтмәдем. Чөнки Рөстәм Нургали улы да һәм Минтимир Шарип улы Шәймиев та беренче президентыбыз һәм Фәрит Хәйруллович Мөхәммәтшин да гел ярдәмдә булдылар фестивальгә. Һәм рухи яктан, һәм матди яктан да, финанс ягыннан да.
Фәрит Хайруллович, сезгә ул бик тә үзенең киләсе килгән иде, теләге бик зур иде, ләкин ниндидер эшләре булды, килә алмады. Ну, ул менә сәламләү адресы язып җибәрде. Рөхсәт итегез, аның берничә юлын булса да сезгә җиткерергә, укып китергә. Халкыбызның мәшһүр җырчысы Рәшит Вахапов исемен йөртүче фестиваль инде күптән республикабызның мәдәни тормышы түрендә лаеклы урын алды. Фестиваль татар милли музыка сәнгатен саклау һәм үстерүгә, татар моңын дөнья күләм җәмәгатьчелеккә танытуга, бөек шәхесләребезнең иҗади мирасын мәңгеләштерүгә зур өлеш кертә. Фестиваль кысаларында яшь башкаручылар арасында бәйге уздыру, яңа талантлар табырга һәм аларга олы сәхнәгә юл ачарга ярдәм итә. Бүгенге татар сәнгатенең горурлыгы булган күп кенә күренекле яр җырчылар беренче адымнарын Рәшит Вахапов фестивале сәхнәсендә атладылар. Фестивальны оештыручыларга, анда катнашучыларга, концертларын һәр чак көтеп алучы тамашачыларга нык сәламәтлек, иминлек, бәхет телим. Һаман шулай дәртләнеп, ялкынланып эшләргә, яңадан яңа казанышларга ирешергә язсын дигән Фәрит Хайрулла улы Мөхәммәтшин. Һәм бу сәламләү адресын Рифат Әхмәт сезгә тапшырам. Һәм Фәрит Хайруллович тагын бер кешегә зур сәламнәрен җибәрде. Ул да безнең жюри рәисе Ринат Исламович Ибраһимовка һәм жюри әгъзаларына барысы да сезнең эшегез бик зур. Рәхмәт сезгә. Матур булсын бүгенге кичә. Чынлап та күңелләребез рәхәтләнеп, шушы моңланып, шушы концертны кабул итсен. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт Бик зур үзегезгә. рәхмәт. Кадерле тамашачылар, бүгенге концерт программасы мәртәбәле жюри башкарган зур хезмәт нәтиҗәсе. Кемнәр соң безнең хукымдарларыбыз? Мәйдан музыкаль телеканалы мөхәррире Айгөл Нәбиуллина. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы профессиональ сәнгать бүлеге мөдире Дилия Хайретдинова. Татарстанның халык артисты, Татарстан Республикасы Дәүләт җыр һәм бию ансамбле хоры җитәкчесе Венера Гәрәева. Уфа сәнгать училищесы вокал бүлеге җитәкчесе Римма Садыкова. Казан Дәүләт консерваториясы укытучысы, концертмейстер Алиса Лабзина. Казан Дәүләт консерваториясы укытучысы, концертмейстер Рөстәм Рәхмәтуллин. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, композитор Резида Ахьярова. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Казан Дәүләт консерваториясының опера студиясе җитәкчесе, музыкаль театр кафедрасы мөдире, профессор Әлфия Жаббарова. Татарстанның халык артисты, Казан федераль университеты профессоры Мингол Галиев. Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиева. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Казан Дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты соло җыр кафедрасы мөдире, профессор Венера Ганиева. Рәшит Вахапов исемендәге 13-нче халыкара татар җыры конкурсының жюри рәисе, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Ринат Ибраһимов. Жюри әгъзаларына көчле алкышлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Концертыбызның беренче бүлегендә фестивальнең яшь башкаручы конкурсантлары чыгыш ясар. Рәшит Вахапов фонды рәисе, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, фестивальнең җитәкчесе Рифат Әхмәт улы Фаттаховның да әлеге яшьләребезгә әйтер сүзе бар. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле, кадерле тамашачылар. Әлбәттә, минем бер генә максатым ул рәхмәт әйтү. Беренчедән менә безнең залны тутырып,
яшьләребезгә, әле зур сәхнәгә беренче генә адымнарын атлаучы яшьләребезгә, димәк, җырыбызга, моңыбызга, милләтебезгә зур ихтирам һәм игътибар күрсәтеп килгән тамашачыга, галиҗәнәп тамашачыга ихлас күңелдән рәхмәт. Әлбәттә, без 13 ел буе дөнья буйлап атлыйбыз икән, шундый грандиоз чаралар үткәрәбез икән, ул безнең республикабызның, дәүләтебезнең олы ярдәме нәтиҗәсе. Мин форсаттан файдаланып, үземнең бурычым дип саныйм, безгә һәр даим ярдәм итүче һәм менә бу конкурс үткәрүдә дә бик зур ярдәм күрсәткән хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка иң олы рәхмәтләребезне юллыйбыз. Беренче көннәреннән үк безгә хәер хаклы булган хөрмәтле Минтимер Шәрипович Шәймиевка иң олы рәхмәтләребез. Һәм инде мөмкин әйтергә Татарстан Дәүләт Советы безнең үз кешебез дип әйтсәк тә ярый, чөнки беренче көннәреннән бирле безгә Татарстан Дәүләт Советы һәм аның рәисе хөрмәтле Фәрит Хәйлуллович Мөхәммәтшин иң олы рәхмәтен һәм игътибарын күрсәтә. Аңа бик зур рәхмәт. Безнең фестивалебезнең бер оештыручысы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы. Аңа бик зур рәхмәт. Һәм быел безгә фестивальне оештыру җиңелрәк булды, чөнки безнең кайгыртучыларыбыз хәзер бар. Безнең күренекле дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Разил Исмәгыйль улы Валиев җитәкләгән кайгыртучылар советы оешты. Һәм без бу бәйрәмне әзерләгәндә аларның бик зур олы ярдәмен тойдык. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә, мин жюри әгъзаларына рәхмәтемне юллыйсым килә. Безнең бик озак еллар дәвамында жюрибызны мәшһүр бөек җырчыбыз Илһам ага Шакиров җитәкләде. Быелдан башлап безнең жюри рәисе дөнья күләм танылган бөек милләттәшебез Ренат Ибраһимов. Бик зур рәхмәт сезгә. Илһам Шакиров дигәннән, шуннан да ул беренче көннән бирле безнең фестивалебезнең яклаучысы һәм саклаучысы. Инде олы яшьтә булуына карамастан да ул бүген дә безнең фестивальгә битараф түгел. Бүген моннан берничә сәгать элек безнең өчен бер бик тә дулкынландыргыч һәм тетрәндергеч очрашу булды. Илһам ага Шакиров безнең фестиваль вәкилләрен үзенең өенә, үзенең фатирына кунакка чакырды. Анда безнең кайгыртучылар советы рәисе Разил Валиевны чакырды, жюри рәисе Ренат Ибраһимовны һәм иң мөһиме ул безнең җырчыларыбызны күрәсе килде. Ул Гөлсирин Абдуллина, Рәнис Габбазов, Азат Абитовларны күрәсе килде. Һәм бу гаҗәеп бер тарихи очрашу булды. Бөек җырчыбыз аларның хәлләрен сорашып, аларның иҗатлары белән танышып, һәм аларның һәр берсеннән берәр җыр җырлаганын үтенде. Бу бер тарихи тетрәндергеч мизгел булды. Менә бүген дә безгә ихтирамлы, игътибарлы булган бөек җырчыбызга рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм аңа озын гомер, исәнлек, саулык телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм ул үзе дә Илһам ага Шакиров та бүген безнең фестивальнең матур булып үтүен, Рәшит Вахапов исемен онытмавыбыз өчен рәхмәт әйтте һәм безнең менә шундый яшьләребез булса, Алла бирсә, татар җырының киләчәге бар дип өмет белдерде. Аның сәламнәрен дә кабул итегез. Әлбәттә, минем бер генә бу конкурстан бер генә нәтиҗә ясыйсым килә. Әгәр дә безнең елдан-ел конкурска килүче яшьләребез арта икән, быел 122 яшь бала сәхнәгә чыгып, мин профессиональ җырчы булам дип әйтә икән, Аллага шөкер, безнең милләтебез үлми, сыгылмый. Димәк, бу безнең милли тамырларыбыз исән дигән сүз. Димәк, бу татар җырының алтын дисбесе өзелми дигән сүз. Димәк, бу безнең җырыбызның, моңыбызның, милләтебезнең киләчәге бар дигән сүз. Бирсен Ходай. Сезгә бер генә үтенечем. Хәзер сәхнәгә чыгасы яшьләребез, аларның күпчелеге әле бу мәшһүр, гаҗәеп Гализа Җәнәп затлы залда беренче тапкыр чыгыш ясый. Сез аларны безнең жюри әгъзалары кебек кадерләп, яратып, матур итеп кабул итсәгез иде. Бик зур рәхмәт сезгә, хәерле сәгатьтә. Бик зур рәхмәт сезгә, Рифат Әхмәтович. Киреш өлеш тамам, инде җырчыларыбызны ишетер вакыт.
Конкурс 3 төп номинацияда узды. Аның беренчесе халыкчан башкары дип аталды. Сәхнәгә әлеге бәйгенең беренче конкурсанты, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының беренче курс студенты Фәнил Галиуллинны чакырабыз. Рәшид Вахапов репертуарыннан татар халык җыры Нурия. Başımdağı şilepemini Dilip koydum kiritege Kişede kiş kilemi kaldın Nuriye İlmi kalma irtege İşedeki işkilemi kaldın Nuriye İlmi kalma irtege Bügüle koyun, bügüle koyun Matur bügülmese de Senin için üzülem bağrım Nuriye Sina siz elmese de Azan astında ot yana Tütünleri kügelecek Sin sağın sağda düzersin Nuriye Min sağın sağım bir üze Sin sağın sağda düzersin Nuriye Min sağın sağım bir üze Фәнил Галиуллин. Баяннарда Татарстанның атказанган артисты Ринат Валиев һәм Әлфиз Галиуллин. Ә хәзер Рәшид Вахапов репертуарыннан халкыбызның тагын бер яраткан җырын ишетербез. Тәскирә. Башкара Зөлфирә Шәйдуллина. Зөлфирә Ильяс Аухадиев исемендәге Казан музыка көллиятен тамамлап, бүгенге көндә Казан финанс-икътисад институтында белем ала. Ağıpla ki
Karsuına şul Ah canıyım şıdı yalımıyım Yüreğim yarsuına şul Yüreğim yarsuına Sikerep, sikerep ağadır kar suyu Nik basılmay yüreğim yar suyu Nik basılmay yüreğim yar suyu Ağımla sunan sularla aldan Şileklerini tutarıp şu sırlarımını siler idim Yanlarına utarıp şu yanlarına utarıp Sikerep, sikerep ağadır kar suyu Nik basılmay yüreğim yar suyu Nik basılmay yüreğim yar suyu Зульфира Шайдуллина. Зульфира Шайдуллина. Шын көңілден тәбрик етеміз сені. Қадірлі тамашашылар, әлі генә безнең яңа тагын бір жюри әгъзасы килеп җитте. Башкортстанның халык һәм Россиянең атказанган артисты Фәнәви Салихов. Кадерле тамашачылар, менә шунысы куанычлы, конкурсантларның күбесе бәйгедә Рәшид Вахапов репертуарында булган җырлар белән катнашты. Бу инде исә җырчы яткәре бүгендә яшьләребез өчен өлге булып тора дигән сүз. Рәшид Вахапов репертуарында күренекле урын алган мәшһүр җырларыбызның тагын берсе Әлфия. Бүген аны Ильяс Аухадиев исемендәге Казан музыка колледжы укучысы Миндияр Шаймарданов башкара. Җыр инструменталь ансамбльгә кушылып яңгырый. Ансамбльнең җитәкчесе Әлфис Гәрәев. Girnişiye ağıl kızı Elfiye
Ahri aqlım juyam menede Alfiya Alfiya Kızıl beyli kızıl giye oğul kızı Elfiya Yüreğimde utka kızdı Elfiya Tırşı bişli hizmetiye oğul kızı Elfiya Ahri Mecnun bulan bildi Elfiya Elfiya Миндияр Шаймарданов. Оештыру комитеті бұйыл бірінші мәртәбә тыңлап алу турын Уфада да уздырды. Сәхнәдә Уфа сәнгать училищесі студенты Артур Садыков. Салих Сайдашев музыкасы, Карим Тинчурин сүзләре. Қора Урман. Рашид Вахапов репертуары. Ой
Kororman şaoy işte ut koyney işte ut koyney koy tasin bibeke Çok rezesi öte şabak koşkan ezinden Kororman şoy yürekler yorsun yürekler yorsun Tatkın jenlikten Kororman şoy işte ot koyney işte ot koyney koy tasin bibeke Артур Садыков, Уфа. Новая музыка оркестры, дирижер оркестрның сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты Анна Гулишамбарова. Конкурсның төп шарты катнашучыларның махсус музыка белеме булу. Әмма оештыру комитеты гайре талантлы яшьләребезгә искәрмә рәвешендә аның махсус музыка белеме булмаган очракта да катнашырга рөхсәт итә. Сәхнәдә фестивальнең иң яшь конкурсанты, Казанның 16-нчы татар-инглиз мәктәбе укучысы Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Татар халык җыры Сакмарсу. Баяннарда Татарстанның атказанган артисты Ринат Валиев һәм Әлфис Галиуллин. Курайда Илнур Кылахмәтов.
Рахмат. Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Халкыбызның Рәшид Вахапов бик яратып башкарган Дим-дим җырын без хәзер үзбәк егете Шахсот Разметов башкаруында ишетербез. Казакстанда туып үскән үзбәк егетен Казанга мәхәббәте һәм әлбәттә татар җырына мәхәббәте алып килгән. Jilfer dim dim yergen şakta dim dim Diller aşa uyanamına Yanıp kıyıp dim dim yergen şakta dim dim Dostlar aşa ümlemine Yanıp kıyıp dim dim yergen şakta dim dim Dostlar aşa ümlemine Jilfer dim dim itövele dim dim Jiller alıp itövele Tüngelle dost dim dim işler belen dim dim Birge ömür itövele Tüngelle dost dim dim işler belen dim dim Birge ömür itövele Jilfer dim dim o kaşıklar dim dim Big Jilfer dey dilde yok Sinen kebek dim dim motor yarlar dim dim Ağılda tegel dilde yok Sinen kebek dim dim motor yarlar dim dim Ağılda tegel dilde yok Bize rahmet Шахзот Разметов. Шахзот Разметов. Кадерле дуслар, хәзер Чуашстан мишәре башкаруында Мордовия җырын ишетербез. Мордовия мишәрләре җырын. Ул әлбәттә мәхәббәт турында. Сүгән яр дип атала. Башкара Чувашиянең Урмай авылы мишәрләр ансамбле сәнгать җитәкчесе Илнар Хисамов. Музыкаль белемне Илнар Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында алган. Гармунда заманында шулай ук Вахапов фестивале лауреаты булган Илдус Шайдуллин. Yaşlı rengensin yar
Kargani kabem kargalım iman Yar simin şefirmeyi dünyası Kargani kabem kargalım iman Yar simin şefirmeyi dünyası Yar simin şefirmeyi dünyası İlnar Hisamov. İldız Şaydullin. Qadrli dostlar, biz vokal ansambller nominatsiyasına ko'chamiz. Hem sizning qarshig'izda Bellur ismli trio chiqish yasar. Qozonni sog'inganda Shavkat Kapkayev muzikasi, Mahmud Husayn so'zlari. Ansambl qizlari Ilyas Savxadiyev ismidagi Qozon musiqa kulliyatida bilim olalar. Ko'pmi yollar o'tib sular kechdim Ko'pmi chaqirimlar otladim Senen motor, senen qadrlilar Men butun yerni topmadim Sog'irg'anda jalida Yemeliydi yarlarim Men sen shunday yursiken ey qozonim Sog'irg'anda jalida Yemeliydi yarlarim Men sen shunday yursiken ey qozonim Gitmeysin sen benim göz aldımdan Bekaraqlarda yüzümde Seni o'ylay ko'rib duo shirin Dağlarda şiirler iskender Ko'rni nishik to'zarsin Tuğanı yoqmi yozlarin Ko'nglime deb yaqin ey qozonim Niligine ilergi sevdemin Bir nejitmemiz yağıma Tuğan ilge buğun mehabetim Ko'ngilga singib mengliga Yo'q menini topib To'qay manga nazlarim Ko'rishirken sonim ey qozonim Ko'rishirken sonim ey qozonim Ey qozonim Bellur triosi. Рәшид Вахапов репертуарында башкорт халык җырлары аерым урын алып торган. Хәзер без сезнең белән башкорт халык җыры Сибайны ишетербез. Башкара Захир Исмагилов исемендәге Уфа дәүләт сәнгать институты студенты Рафис Сирусин, Курайда Илнур Куллахмәтов.
Фатимам Рафис Сирусин. Рафис Сирусин.
Рафис Сирусин, Уфа. Қадірлі тамашашылар, ихтибарығызға вокал ансамбльләр номинациясында катнашкан тагын бер төркем чыгышын тәкъдим итәбез. Алабугадан, Алабуга сәнгать һәм мәдәният көллиятеннән Алабуга егетләре. Ал булыйм микән сиңа. Алик Лыкманов кие, Абдулхак Игибаев сүзләре. Ал булыйм микән сиңа, гөл булыйм микән сиңа, бүдерәр шәшеңне тарарга җил булыйм микән сиңа. Көн булыйм микән сиңа, көн булыйм микән сиңа, тәмле төшләреңнән тәмле көн булыйм микән сиңа. Көн булыйм микән сиңа, көн булыйм микән сиңа, тәмле төшләреңнән тәмле көн булыйм микән сиңа. Ук булыйм микән сиңа, су булыйм микән сиңа, йөрәгеңне яндырлык ялкын булыйммы сиңа. Яз булыйм микән сиңа, көз булыйм микән сиңа, татлы сагышлардан татлы наз булыйм микән сиңа. Яз булыйм микән сиңа, көз булыйм микән сиңа, татлы сагышлардан татлы наз булыйм микән сиңа. Ал булыйм микән сиңа, гөл булыйм микән сиңа, бүдерәр шәшеңне тарарга җил булыйм микән сиңа. Ак булыйм микән сиңа, көн булыйм микән сиңа, тәмле төшләреңнән тәмле көн булыйм микән сиңа. Көн булыйм микән сиңа, көн булыйм микән сиңа, тәмле төшләреңнән тәмле көн булыйм микән сиңа. Сиңа, көн булыйм микән сиңа, тәмле төшләреңнән тәмле көн булыйм микән сиңа. Яз булыйм микән сиңа, көз булыйм микән сиңа, татлы сагышлардан татлы наз булыйм микән сиңа. Яз булыйм микән сиңа, яз булыйм микән сиңа, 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 сезгә дуслар! Алабуга егетләре. Кадерле тамашачылар, алга таба эстрада җырын башкару номинациясендә җиңүчеләр чыгышын ишетербез. Яш кына булса да, хәзер каршыгызга чыгачак башкаручының Вахапов фестивалендә инде үз биографиясе бар. 2011 елда фестивальдә ул Уфа сәнгать училищесы укучысы буларак катнашты. 2015 елда без аны Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты студенты буларак ишеттек. Һәм ниһаять быел аңа бәхет елмайды. Каршы алыгыз сезнең хузурыгызда Илнар Миранов. Син үлгәнче мине сагынырсың. Ризда Әхиярова музыкасы, Роберт Миңнуллин сүзләре.
sağınırsın Көз алдыңнан кетме ғұмырға Менің сүю яқты қатер болар Сенің білән йөрер елбірге Менің сүю яқты қатер болар Сенің білән йөрер елбірге Не болса да махаббаты бізге Таптышмады, кірді қуынмады Біздің сүю, біздің яратулар Ұнытырлық қына болмады Сен өлгенше мені сағынырсың Минут сайын мені күтәрсің Мені үзләргә дип диңгезләргә Сахраларга чыгып китәрсің Мені үзләргә дип диңгезләргә Сахраларга чыгып китәрсең Ни булса да мәхәббәте безгә Таптышмады, кирдә кунмады Безнең сөю, безнең яратулар Ұнытырлық қына болмады Өлгенше мені сағынырсың Жердегі ең яқын кішіңді Түн орталарында есерленіп Қабатларсың менің есіміні Түн орталарында есерленіп Қабатларсың менің есіміні Не болса да махаббаты бізге Таптышмады, кірді қулмады Біздің сүю, біздің яратулар Ұнытырлық қына болмады Илнар Миранов. Илнар Миранов. Илнар сәхнәбезгә рәхим ит. Илнар Миранов. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты.
Ризван Хакимнең сагыну җырын Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты студенты Айсылу Габдинова башкаруында ишетербез. Каршы алыгыз. Min sığınıp gilemesine aşkına sina canım. Min sığınıp gilemesine, min sığınıp gilemesine aşkına sina canım. Sağışlardan sarılarga, sağışlardan sarılarga sabışa yazgan şağım. Sağışlardan sarılarga, sağışlardan sarılarga sabışa yazgan şağım. Sağınam senin gözlerini, sağınam senin gözlerini, sağınam qarajını. Ey sağınam senin gözlerini, sağınam senin gözlerini, sağınam qarajını. Sizi tuturab qılajayıp, sizi tuturab qılajayıp, kuşaqlab alasını. Sizi tuturab qılajayıp, sizi tuturab qılajayıp, kuşaqlab alasını. Жеңіл түгіл, сағынолар жеңіл түгіл, сағынолар әрнуле. Сағынолар жеңіл түгіл, сағынолар жеңіл түгіл, сағынолар әрнуле. Сен өзіңде сағынасың бит, сен өзіңде сағынасың бит, алисыңдыр қалемне. Seni sağınasın bit, seni sağınasın bit, alysındır kalemne. Sağışlanıp yolga çıktım, sağışlanıp yolga çıktım, yüreğimni muң basa. Ey sağışlanıp yolga çıktım, sağışlanıp yolga çıktım, yüreğimni muң basa. Büşra çalmay yaşar idim, büşra çalmay yaşar idim, sağınollar bulmasa. Büşra çalmay yaşar idim, büşra çalmay yaşar idim, sağınollar bulmasa. Sağınollar bulmasa, sağınollar bulmasa. Айсылу Габдинова. Айсылу әлеге алкышлар сиңа, рәхим ит сәхнәбез түренә. Айсылу Габдинова. Хәзер сәхнәгә чыгачак конкурсант Марат Яруллинның фестивальгә аерым мөнәсәбәте бар. Ул Рашид Вагаповның авылдашы.
Әтисе Максут Яруллин Актук авылы мәдәният йорты директоры булып эшләп, бүгенге көндә район мәдәният бүлеген җитәкли. Марат кичкенәдән үк төрле фестивальләрдә катнашып, күңеленә Вахапов моңын сеңдереп үсә. Бүгенге бәйгегә ул Сөембикә варислары, дуслык моңы, татар моңы, урмай моңы конкурсларында җиңеп, чынлап торып үз көченә ышанганнан соң гына килде. Сине уйлап аткан таңда. Фирзәр Муртазин кие, Эльмира Җәлилова сүзләре. Башкара Марат Яруллин. Батқан таңда кисләре ташы ургылып, иртәләреңне яктыртып, мин балкым кояш булып, язгы күкне ярып үтсә ялгыз торна тавышы. Бу бит минем изелеп сине сагыну сагышы. Язгы күкне ярып үтсә ялгыз торна тавышы. Бу бит минем изелеп сине сагыну сагышы. Düşlerini enge yalgap gündeysen edeceğim. Canlarına yal bulur dip şılı jil bulabilsem. Yazgı günde yar bitse yalnız tırna tavşı. Bu bit benim üzülüp sine sağlı sarşı. Ömür boyu siyabaram, elle düzelmi yaram. İzlerini hüve min yangır bulup yavam. Yazgı küpne yar bitse yalnız turna tavışı. Bu bit benim ezilip sine sağını sarışı. Yazgı küpne yar bitse yalnız turna tavışı. Bu bit benim ezilip sine sağını sarışı. Yazgı küpne yar bitse yalnız turna tavışı. Bu bit benim ezilip sine sağını sarışı. Yazgı küpne yar bitse yalnız turna tavışı. Bu bit benim ezilip sine sağını sarışı. Bu bit benim ezilip sine sağını sarışı. Bu bit benim ezilip sine sağını sarışı. Yazgı küpne yar bitse yalnız turna tavışı. Bu bit benim ezilip sine sağını sarışı. Yazgı küpne yar bitse yalnız turna tavışı. Bu bit benim ezilip sine sağını sarışı. Марат Яруллин. Марат Яруллин. Махсус музыкаль белеме булмауга карамастан, эстрада җырын башкару номинациясендә жюри игътибарын җәлеп иткән тагын бер конкурсантыбыз чыгышын тәкъдим итәбез. Каршы алыгыз сәхнәдә Лилияна Ирназарова, Уфа. Сагыну җыры. Рим Хасанов кие, Гылиман Идрисов сүзләре. Çeşekler gibi kar yağar, hatırlatıp yemlem ay kişen. Şomar çeşek atkan dolayda, yergen idegi gönül kişen. Şomar çeşek atkan dolayda, yergen idegi gönül kişen.
түзерменсің сағынымай. Sağınımay şolay da erkem geliste alıştırım amanı yadılarına Лилиана Ирназарова. Лилиана Ирназарова, Уфа қызы. Әйдәгіз тағын бір алқышлық әлі өзін. Лилиана Ирназарова. Qozon Davlat konservatoriyasining birinchi kurs studenti Ilgiz Muhiddinov konservatoriyaga qadar Qozon muzika kulliyatini tamomladi. Ham bugun onun yanashasida kulliyatning xo'rin ko'rubimiz albatta bik tabiiy. Reis Xannanov kuyi, Ildar Yuzeyev so'zlari, Tinglashi Sandug'ash. Boshqara Ilgiz Muhiddinov. Тынықалық сөйләшмек бұл матур таңнарда не сөйлетіп бірәліп асылы қышталларда тыңлашы сандуғаш сірлерін көйлеш жол менің хисләрім
Илгиз Мөхөтдинов. İlyas Avhadiyev ismindagi Qozon musiqa kulliyati xori. Xorning yetakchisi Dina Benediktova. Илгизне сахнага тагын bir чакыру дөрес булыр шулай бит. Илгиз Мөхөтдинов, Qozon. Әфәрин, Илгиз Мөхөтдинов. Уңышлар сиңа. Резида Хиярова кие, Разил Валиев сүзләре, Сөембикә. Җырлый Айгөл Хәйрнасова, Qozon дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Yazmışıma hoca bolup Koytçı zinhar Sümbike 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 Яңгыр булып күзең юламай Син елыйсың Сөембикә Ой моңлана зәңгәр күктә Qozon һаман сине көтә Язмышыма хуҗа булып Кайтчы зинһар Сөембикә Безнең язмыш синең белән мәңге бергә Сөембикә Ой моңлана зәңгәр күктә Qozon һаман сине көтә Язмышыма хуҗа булып Кайтчы зинһар Сөембикә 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 Ой моңлана зәңгәр күктә Qozon һаман сине көтә Язмыш
башыма хуҗа булып, кайтчы зинһар сөембикә, сөембикә. Ойгел Хайрнасова. Ойгел Хайрнасова. Bu alkışlar sing Ойгел. Конкурстагы төп номинацияләрнең берсе камера концерт җырын башкару, ягъни академик вокал осталыгын күрсәтү. Һәм бу төрдә иң уңышлы чыгыш ясаучылар Казан дәүләт консерваториясе студентлары булу бик тә табигый. Нәҗип Җиһанов. Җәлил операсыннан Җәлил ариясы. Башкара Ярамир Низаметдинов. Казан дәүләт консерваториясе студенты. Sima minnan haber getirseler, uyuğan horub diseler, seni şanma bağrım, seni şanma bağrım, monday sözle dostlar aytmaz, yoğun kursalar. Sima minnan haber getirseler, ol açtırgan iler diseler, seni şanma bağrım, seni şanma bağrım, monday sözle dostlar aytmaz, meni suysalar. Sima minnan haber getirseler, Musa indi ulgar diseler, seni şanma bağrım, seni şanma bağrım, monday sözle dostlar aytmaz, seni suysalar. Tufrak kumer tenni, olmaz yalqanlaşar tuğla көңеліне, өлем deyip айтып olamazsın, жеңіп өлген монатay Ярамир Низаметдинов. Новая музыка оркестра. Дирижер Татарстанның отказанган артисты Анна Гулишамбарова. Ярамир Низаметдинов. Ярамир сәхнәбезгә рәхим ит.
Сиңа хәтта басып алкышлыйлар. Бик зур рәхмәт. Әфәрин, Яромир Низаметдинов. Салих Сайдашев. Кәрим Тинчуринның наемчик драмасыннан Гүлйөзем ариясы. Башкара Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе студенты Эльвира Авзалова. Эльвира Авзалова. Эльвира Авзалова. Кадерле тамашачылар, хәзер каршыгызда лауреатлар дуэты чыгыш ясый. Гүзәл Җиһаншина фестивальнең 2015 ел лауреаты булса, Муса Камалов бу җиңүгә әле быел иреште. Син кайда идең? Рөстәм Яхин музыкасы, Нәби Дәүли сүзләре.
dünyalar giziden, zor yollar geçiden. Şakırdım yine senin küzlerin, senin ismini min bilmiydim. Koylarda yerden seni koydaydım. Diksin ağına jırlarımın diye min yüreğimde bir jır yarattım. Bugün sen minem karşıma geledin. Yine bitine üzledim diden. Yine bitine sağındım diden. Koylarda yerden seni koydaydım. Yine bitine sağındım diden. Koylarda yerden sen koydaydım. Musa Kamalov hem güzel Cihan Şına. Новая музыка оркестра жетекшісі Татарстанның атқазанған артисті Анна Гулишамбарова. Фестивалебізнің якын достары, партнерлары белән дә танышып үтик. Яңа ғасыр телекомпаниясы, Булгар радиосы, Мәйдан телеканалы, Туган тел телеканалы, Татарстан халыклар дуслыгы йорты, Ватаным Татарстан газетасы, Шәһри Казан газетасы, Татар информ агентлыгы, Аксу фирмасы, Гонг ТВ спорт һәм музыка каналы, Акчарлак нәшрият йорты, Мәдәни җомга газетасы, Ирек мәйданы газетасы, Матбугат.ру сайты, Татар Тудей сайты. Ранчо флористика студиясы. Бик зур рәхмәт аларга, көчле алкышлар. Ә без исә концертыбызны дәвам итәбез. Кайтыгыз, тырналар. Сара Садыкова музыкасы, Илсөяр Ганиева сүзләре. Башкара Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты студенты Рәниз Габбазов. Каршы алыгыз. Күл қарабыз атты тырналар
yar kitevin Sağınıp gıdavun Kubat yajitevin Şalı burday tezelep Kaytağı sırnalar Büküldey kamaşlı Güzel küle fayda var Şalı burday tezelep Kaytağı sırnalar Bu küldey kamaşlı Güzel küle fayda var Yerime göz bayıp Kangır peşit ile de Ayalar karır söz Yanadan şul külde Şalburday tezelep Kaytağı sırnalar Bu güldey kamaşlı Güzel küle fayda var Tuğan yaküleki Küneller küldeyki Tuğan icir tarmaşa Külgatin Şalı burday tezelep Kaytağı sırnalar Bu küldey kamaşlı Güzel küle fayda var Bu küldey kamaşlı
güzel gün Hayda Reniz Gabbazov, bayanlarda Татарстанның атказанган артисты Ринат Валиев һәм Әлфис Галиуллин. Reniz Gabbazov. Кадерле дуслар, без әле Ренисне җибәрмибез. Ренис башкаруында татар халык җыры Сарман. Жыр Татарстан Республикасы дәүләт камера хорына кушылып башкарыла. Хорның җитәкчесе һәм дирижеры Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Миләүшә Таминдарова. Sarman boylarında küp yeredim Sarman ağıp yata kavusmuş ol Sarman ağıp yata vardır aleyhinem kükragında yaşavşılar koydu sağlısız vardır yaşar koydu Sefrelerge şufsam adaşamın Urmanlarga güra yuvarım şu Urmanlarga güra
Рәнис Габбазов һәм Татарстан Республикасы Дәүләт камера хоры. Рәнис Габбазов, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Кадерле дуслар, шушының белән быелгы конкурсантлар чыгышы тәмам. Концертның икенче бүлегендә сез лауреатлар, махсус кунаклар һәм дөнья күләм атаклы сәнгать осталары чыгышларын күрерсез. Иң мөһиме, яңа лауреатларны бүләкләү тантанасы да хәзер игълан итәчәк, антракттан соң булыр. Шулай дип 15 минутлык тәнәфес. Концертыбызның икенче бүлеген башлыйбыз. Хәзерге минутларда фестивальне оештыру комиссиясе тантананың конкурсантларны бүләкләү өлешен әзерләү белән мәшгуль. Кадерле тамашачылар, рәхмәт йөзеннән тагын бер кат фестивалебезнең якын дуслары, партнерларын атап үтик әле. Яңа гасыр телекомпаниясе, Болгар радиосы, Мәйдан телеканалы, Туган тел телеканалы, Татарстан халыклар дуслыгы йорты, Ватаным Татарстан газетасы, Шәһри Казан газетасы, Татар информ агентлыгы, Аксу фирмасы, Гонг ТВ спорт һәм музыка каналы, Акчарлак нәшрият йорты, Мәдәни җомга газетасы, Ирек мәйданы газетасы, Матбугат ру сайты, Татар Тудей сайты. Ранчо флористика студиясе. Һәм тагын бер кат бик зур рәхмәт аларга. Без исә сәнгать осталарыбыз чыгышын тыңлап хозурланыйк. Рөстәм Яхин музыкасы Бөдрәт Аллар. Башкара Новая музыка оркестры. Оркестрның җитәкчесе һәм дирижеры Татарстанның атказанган артисты Анна Гулишамбарова.
Новая музыка оркестра. Дирижер Анна Гульшамбарова. Мансур Музафаров музыкасы, Сибгат Хаким сүзләре. Башка бер ни дә кирәкми. Рәшид Вахапов репертуарыннан. Җырлый халыкара конкурслар лауреаты, шул исәптән Рашид Вагапов исемендәге фестивальнең 2008 ел лауреаты Артур Исламов. Üzüm şapkan düşenlerini bir tuygan isnesen başka berni de kirek mi üzüm şapkan düşenlerini bir tuygan isnesen min ağına şulay tıyılam iken bütün rahatları başka berni de kirek mi üzüm tapkan şişmelerinin yatıp içsem suları Senger dolkan dolkan ulurlarning şiğe faydasım başka berni de kirek mi ırkam çapkan düşenlerini bir tuygan isnesem başka berni de kirek mi dostlarının ömrüm boyu duysam jale paraşan Артур Исламов. Кадерле тамашачылар, кичәбезнең иң дулкынландыргыч мизгеленә килеп җиттек. 2004 елда Рашид Вахапов исемендәге милли иҗтимагый премия булдырылган иде. Ул милли җыр сәнгатебез үстерүенә
алга барышына бинихая көч керткән сәнгатькәрләребезгә тапшырыла килде. Алар арасында Фәрида Кудашева, Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова, Җавахирә Салахова, вафатыннан соң Хәйдәр Бигичев. Фестиваль бу традицияны быел да дәвам итәргә булды. Әлеге мәртәбәле бүләкне тапшыру өчен сәхнәгә Рәшид Вахапов фестиваленең кайгыртучылар советы әгъзасы, күренекле җәмәгать эшлеклесе, тарих фәннәре докторы, профессор Энгел Ризак улы Таһировны чакырабыз. Шулай итеп, быелгы премия кемгә тапшырыла, рәхим итегез. Менә мондагы ясалган портретта һәм шунда сурәтендә фамилиясе исеме куелган, ул да булса безнең яраткан, безнең алтыннан куйган һәйкәлебез, ул да булса Флора Сулейманова. Флора Сулейманова. Татар халкының легендар җырчысы Флора Сулейманова. Флора ханым, бу алкышлар сезнең бәяләп бетергесез хезмәтегезгә мәдхия. Алга таба да сезгә сәламәтлек, озын гомер һәм сүнмәс иҗат телибез. Татарның милли җырының анасы, русча әйткәндә Мать Тереза. Татарстанның халык артисты, легендар җырчыбыз Флора Сулейманова. Бик зур рәхмәт сезгә, Флора ханым. Рәшид Вагаповның фестивален оештыручыларга минем рәхмәтем шундый зур. Менә ул замандагы җырчыларда мин ялгыз калып барам шикелле инде. Мин Рәшид абыйның безнең арадан китү хәбәрен Новосибирскида ишеткән идем. Мин ул вакытта Усман Алиев бригадасында эшлидем. Аны әйттеләр инде, халык бит төрлечә сүз сөйли бит инде. Операциясын ясаганда ярганнар да ачып караганнар да кире ябып куйганнар икән дип. Шундый халык арасында шундый көчле таралган, шундый нык популяр кеше иде ул Рәшид абый. Искиткеч популяр кеше иде. Без аның җырларын, һәрбер җырын, һәрбер дуэтын, һәрберсен истә тота идек. Аннан соң аның пластинкалары, ул вакытта бит инде пластинка заманасы. Пластинкаларын бик күп халык яратып таратты үзарасында инде. Менә хәзер бу яшьләр бу Рәшид Вагапов фестиваленә искиткеч кирәкле мероприятие бу, шундый кирәкле эш, чөнки андый кешеләрне онытырга ярамый. Шушында утырган аудитория исеменнән, бүтән халкыбызның исеменнән җыр анасына бер башымны куеп, аны сезнең исемнән үбәргә рөхсәт итегез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Флора апа, сәхнәгә чыккач, без сезне әлбәттә бер җырсыз җибәрмәбез. Зинһар өчен тамашачыларыбызга бер җырыгызны бүләк итегезче. Яраткан җырыбыз әниемә. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Флора Сулейманова. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың. Биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәт
rahmetin jırımda şağıla Kaderler üstürgen min seni jimeşin Kuyunun gül başa nazlı cil sulaşa İndi bu jit sende min seni sabıyman Kümelin nazların yüzünden tanıyman Bullarga barabar nigine bireyim Birden bir bülagim Tuğru yüreğim Yite turkanagat Riza bulşuşana Yüzüne atalgan Jırımda kuşaval Kaderler üstürgen min seni jimeşin Kuyunun gül başa nazlı jil sulaşa İndi boy jit sende min seni sabıyman Kümelin nazların yüzünden tanıyman Buruşlu simamin enkeyin altının Sima deyip izledim dünyanın asılın Ay bilen kıyaşını birim deyip uyladım Yürülüp alırga jitmedi buylarım Kaderler üstürgen min seni jimeşin Kuyunun gül başa nazlı jil sulaşa Ünde boy jitsem de min seni sabıyman Kümelin nazların yüzünden tanıyman İndi bu jitsem de min seni sabıyman Kümelin nazların yüzünden tanıyman Халқыбызның легендар жыршысы Татарстанның халық артисті Флора Сулейманова. Sahnede tiri legenda Altın gümüş güz şağıla qarasam Altın gümüş kirek tügül bir-birini anlasam Altın gümüş kirek tügül bir-birini anlasam Altın gümüş kirek tügül bir-birini anlasam Altın gümüş saf altında tabular Altın gümüş koyup bu
gümüş saf altında tabıla. Altın gümüş koyup bulmayı mehabbetinin sağına. Tau bulsa da gönüllerini жылытмый, бәхетлілер яшьліктәге вәгъдәләрен онытмый. Алтын көмеш тау булса да gönüllerini жылытмый, бәхетлілер яшьлектәге вәгъдәләрен онытмый. Бәхетлілер яшьлектәге вәгъдәләрен онытмый. Татарстанның халық артисты Флёра Сулейманова. Бик зур рәхмәт сезгә, Флёра апа. Баянчы егетләребезгә дә бик зур рәхмәт. Кайнар алкышлар белән озатыйк әле Флёра апаны. Бик зур рәхмәт сезгә. Флёра ханым, бу алкышлар сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Шуннан да сәхнәдә тере легенда, кадерле дуслар. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Без сезгә исәнлек, саулык, озын гомер телибез. Рәхмәт. Кадерле тамашачылар, без хәзер янәдән яшьләр иҗатына күчәбез. Татар халык җыры Казан сөлгесе. Җырлый фестивальнең 2013 ел лауреаты Гөлсирин Абдуллина.
Гүлсерин Абдуллина. Кадерле дуслар, хәзер Рәшит Вахапов репертуарыннан халкыбызның Фирдәүскә җырын ишетербез. Башкара фестивальның 2015 ел лауреаты Озат Абитов. Kirpigini bigilladir Başı kara boyun zifa kirpigini bigilladir Senin işin canı giysegimi Firdevs'e kara küske Üzegimi üzülladir Senin işin canı giysegimi Firdevs'e kara küske Üzegimi üzülladir Gözünü delle bu zifası üzünde Baş karası gözünü delle bu zifası üzünde Ay tuğanı da tuğdunu delle Firdevs'e kara küske Ay nuru var yüzünde Ay tuğanı da tuğdunu delle Firdevs'e kara küske Ay nuru var yüzünde Siler süzümü küp Başı kara küzümü küp Siler süzümü küp Siler idimine süzümüne Firdevs'e kara küske Sile küpüremi üzümüne Siler idimine süzümüne Firdevs'e kara küske Sile küpüremi üzümüne Firdevs'e kara küske Ay nuru var yüzünde Ay tuğanı da tuğdun evvel Firdevs'e kara küske Ay nuru var yüzünde Ay nuru var yüzünde Ay nuru var yüzünde Ay nuru var yüzünde Ozat Abitov hem өр-яңа инструменталь ансамбль. Кадерле дуслар, әлеге ансамбль махсус бүгенге уникаль чарабыз өчен төзелде. Әлеге ансамбльнең әле исеме дә юк, ләкин җисеме бар. Аның җитәкчесе бәрмә уен коралларында уйнаучы егетебез Әлфис Гәрәев. Кадерле дуслар, аның бүген туган көне. Әйдәгез әле, алкышлар бүләк итик үзенә. Әлфис, сине чын күңелдән тәбрик итәбез. Без сиңа исәнлек, саулык, иҗади уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Гөлсерин Абдуллина, Азат Абитов, Флорид Гыйздатуллин, Сирина Зәйнетдинова, Марсель Вагызов һәм башкалар. Вахапов фестиваленең горурлыгы булган бу лауреатларның остазы профессор Венера Әхәт кызы Ганиева. Мәшһүр педагогны сәхнәгә чакырабыз. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты
Татарстанның Калкулатуга исемендәге дәүләт премиясе лауреаты профессор Венера Ганиева. Венера хатымны сезне Рәшит Вахапов фестивале директоры Рифат Фаттахов сәламли. Хөрмәтле, кадерле дуслар, мин элек форсаттан файдаланып, менә бүгенге безнең конкурсыбызга шул кадәр берсеннән-берсе матур, берсеннән-берсе талантлы яшь студентларны әзерләгән педагог осталарга рәхмәтемне белдерәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде Венера хатыны турында аерым әйтмичә мөмкин түгел. Чөнки ул безнең фестивальгә иң күп һәм иң нәтиҗәле хезмәт куючы педагог. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә быел безнең фестивальдә 122 кеше катнашса, шуның 12-се Венера Ганиеваныкы. Һәм аларның күпчелеге иң әйбәт чыгыш ясаучылар һәм иң әйбәт урыннар алучылар. Венера хатымна сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең бу бөек хезмәтегез каршында алдында без баш иябез һәм сезгә яңа иҗат уңышлары, киләсе фестивальләргә, киләсе конкурсларга 12 түгел, бәлки 22 кеше әзерләрсез безгә. Без бары тик шат кына булырбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм сезгә безнең фестивалебезнең рәхмәт хаты һәм махсус призы. Рәхмәт, бәйрәм белән. Рифат Ахметович китте, аңа рәхмәт әйтәсем килә. Шулай минем хезмәтемне зорлаган өчен һәм менә шушы чәчәкләр бәйләмендәге һәрбер тажы минем өчен бик кадерле, чөнки монда минем шәкертләремнең өлеше бар, бик зур. Мин бу фестивальне буыннар эстафетасы дип әйтер идем, һәм безнең бурыч шушы яшь талантларга татар җырларын чәчми, түкми җиткерергә, алар инде алдагы буыннарга татар җырына рәхмәт һәм шушы талантлы яшь егетләрне, кызларны канатлы иткән өчен Рәшит Вахапов фестиваленә зур рәхмәт. Рифат Ахметович, сезнең белән әле киләчәктә бәлкем дуэт та җырларбыз. Хәзер сезнең игътибарыгызга минем шушы сандугачларым белән бергәләп квартет тәкъдим итәбез. Ул безнең халкыбызның шелтәрелдем читәнгә дигән җыры булыр. Әйдәгез! Şilterli ilde maturlar biter mi? İlde maturlar biter mi? Can sigarga jiter mi? İlde maturlar biter mi? Can sigarga jiter mi? Şilterli çitenge Biz kilmedik buş giderge, kildim alıp giderge. Alın alırsız miken, gülün alırsız miken, ortalarga şirin saylattıkta alırsız miken. Allarında alırız, güllerinde alırız, gülünüzge kılmışlasak şunu saylap alırız. Uğramanana uzamara başanadı güzü bara. Kırfıgından güller tama, Gürsem yüreğim
yana Kirpigimden güller tama Gülsen yüreğim yana Çizlerim çiğden gezin fırçın fırçın Biz gülmedik kuş giderge Gülür ağız giderge Allah'ın alırsız miken gülün alırsız miken Ortalara çıkıp sayla kimde alırsız iken Mallarında alırız günlerinde alırız Gülümüzge gün boşalsa şunu saylar alırız Aklı sita külmek giyer İde geçirge diyar Üzü siler üzü gelir Bu yaralar kemiğe diyer Üzü siler üzü gelir Uluyorlar kimge diyer Şilterildim şilten gezin fırçın fırçın Biz gülmedik kuş giderge Kildik alıp giderge Allah'ın alırsız miken gülün alırsız miken Ortalara çıkıp saylap kimde alırsız iken Allarında alırız güllerinde alırız Gülümüzge gün boşalsa şunu saylar alırız Şekerildim şiiden gezin fırzın fırıdarga Biz gülmedik kuş giderge Kildik alıp giderge Alın alırsız miken gülün alırsız miken Ortalara çıkıp saylan kimde alırsız iken Mallarında alırız güllerinde alırız Gülümüzge kırmışarsa şunu saylan alırız Венера Ганиева һәм аның шәкертләре Гөлсерин Абдуллина, Азат Абитов, Рәнис Габбазов. Венера Ахатовна Ганиева. Захир Исмагилев. Салават Юлаев операсынан Салават ариясы. Башқара Татарстанның һәм Башқұртстанның атказанган артисты, Россияның алтын битлек театраль премиясы лауреаты, Башқұрт дәүләт опера һәм балет театры солисты, фестивальның тугры дусты Ильхам Валиев. He
Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Илһам Вәлиев. Новая музыка оркестра. Дирижер Анна Гульшамбарова. Илһам Вәлиев. Илһам әфәнде, сезне халык җибәрми, рәхим итегез. Фестивалебезнең тугры дусты Илһам Вәлиев. Салих Сәйдәшев музыкасы, Ринат Харис шигъре. Кояшлы вальс. Җырлый фестивальнең 2011 ел лауреаты, Татарстанның атказанган артисты Айгөл Хәйри. Уяна ил кыйына кояш нурында
Aygel Hayri. Aygül Hayri. Festivalimizning 2011 yil laureati Aygül Hayri. Qadrli do'stlar, sahnada dunyo ko'lam mashhur jurishimiz Rashid Vahapov ismidagi 13-chi xalqaro tatar jiri konkursining juri raisi, Tataristonning ham Rossiyaning xalq artisti, Respublikaning Abdulla To'qay ismidagi davlat premiyasi laureati Rinat Ibrahimov. Rüstem Yahin muzikasi, Mustafa Nug'man so'zlari. Unuta olmayım. Gözlerimine tutup qarab qalam, sen yiroqdan ötüp gitgende unutolmayım, benim unutolmayım. Ko'nglim tushmay senga bu taniga, unutolmayım, benim unutolmayım. Ko'nglim tushmay senga bu taniga. Sizning yoqdan esgan she'rlar bilan kelir simon menga bir xabar. Birga bo'lgan shohim minutlari nek sog'inam ekan bu qadar. Birga bo'lgan shohim minutlari nek sog'inam ekan bu qadar. Aldından Moğlan kuşlar sayrı, gül bakşada yeşil direkte, senden inip söygen jörüm bulur. Saklanırsın menge yürekte, Sinenin söygen jörüm bulur. Saklanırsın menge yürekte.
Бик зур рәхмәт, дуслар, якташлар, туганнар. Мен шунда менә рәхәтләнеп утырдым. Беренче безнең отделесен тыңлап, кабут теге ничек әйткәнчә, бик тәмле, чиста, шифалы су ичкән кебек. Шунда рәхәт булды. Аның өчен мин беренче сүз әйтәсе килә. Бу конкурсның менә жетекче, оештыручы Рифат Фаттахов турында менә басылы Рифат, күрсен калык син тагын. Зур эшне алып бара ул 13-нче ел тырышып менә яшь җырчылар монда җып сезгә рәхәт бирә. Рәхмәт, Рифат. Хәзер без инде танаган татар халык җыры "Ай былбылым" бергә хәзер, дуслар. Ай былбылым, вай былбылым, ак иделенең камышы бергә. Ай былбылым, вай былбылым, ак иделенең камышы. Игрек мантуры ишетелә, саны дугачлар тавышы бергә. Саны дугачлар тавышы. Ай былбылым, вай былбылым, ак иделенең камышы. Ай былбылым, вай былбылым, ак иделенең камышы. Аңлата үзле үзәк, җырлата да елата. Аңлата үзле үзәк, җырлата да елата. Ай былбылым, вай былбылым, кунамас айрый тауларга. Эй, ай былбылым, вай былбылым, кунамас айрый тауларга. Синең хакта сүрләребез, сөйләмә сана дугачларга. Синең хакта серләребез, сөйләмә сана дугачларга. Син haqda sirlərimini seyrim sandıqaşlarga. Sin haqda sirlərimini seyrim sandıqaşlarga. Ay былбылым, vay былбылım, o ne bahayret ağlarga. Ay былбылım, vay былбılım, o ne bahayret ağlarga. Sinin hakta sirlerimini seyrim sandıqaşlarga. Sinin hakta sirlerimini seyrim sandıqaşlarga. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Ринат Ибрахимов. Кадерле кунагыбыз, хөрмәтле кунагыбыз, фестивалебезнең жюри рәисе Ринат Ибрахимов. Һәм новая музыка оркестры, дирижер Анна Гулишамбарова. Кадерле дуслар, кичә безнең кульминацион ноктасына килеп җиттек. Фестивальнең оештыру комиссиясе яңа лауреатларны бүләкләргә инде әзер. Алдан шуны да искәртеп үтәбез. Гаделлек максатыннан конкурста ирләр һәм хатын-кызлар тавышы аерым бәяләнде.
Рәшид Вагапов исемендәге 13-нче халыкара татар җыры фестивале лауреатларын каршы алабыз. Яшь башкаручылар конкурсында 3-нче урынга лаек булдылар. Камера концерт җырын башкару номинациясе буенча Рейхан Габдуллина, Ильяс Әухадиев исемендәге Казан музыка коллегияте. Муса Камалов, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе. Халыкчан башкару номинациясе буенча 3-нче урынны яуладылар. Миләүшә Миңнушина, Казан музыка коллегияте. Миндияр Шаймарданов, Казан музыка коллегияте. Фәнил Галиуллин, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Илнур Кулахмәдов, Казан. Айгөл Кәримова, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Эстрада җырын башкару номинациясе буенча 3-нче урынга лаек булдылар. Зөһрә Вәлиуллина, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Илнар Гомәров, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Фаил Гайфетдинов, Казан. Вокаль ансамбль номинациясендә 3-нче урынны Уфа сәнгать училищесыннан Илһам ансамбле яулады. Җитәкчесе Римма Рушан кызы Садыкова. Лауреатларга дипломнар һәм премиялар тапшырыла. Рәшид Вахапов исемендәге 13-нче халыкара татар җыры фестиваленең яшь башкаручылар конкурсында 2-нче урынга лаек булдылар. Камера концерт җырын башкару номинациясе буенча Алсу Мортазина, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры. Камиля Хабибуллина, Ильяс Әухадиев исемендәге Казан музыка коллегияте. Ярамир Низаметдинов, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе. Илдар Рахимов, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе. Халыкчан башкару номинациясе буенча 2-нче урынны яуладылар. Илүзә Гайсина, Башкортстан, Алабуга мәдәният сәнгать коллегиятен тәмамлаган. Зөлфирә Шайдуллина, Теләче, Казан музыка коллегиятен тәмамлаган. Илнар Хисамов, Чувашстан, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Шахзод Расметов, Казан. Эстрада җырын башкару номинациясе буенча 2-нче урынга лаек булдылар. Гөлия Сагиева, Казан. Наил Нәбиуллин, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Илвир Сагадиев, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Вокаль ансамбль номинациясендә 2-нче урын Азнакай балалар сәнгать мәктәбенең Юлдаш ансамбленә бирелде. Җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фирдәвес Миргасим кызы Әхмәтгалиева. Лауреатлар дипломнар һәм премиялар белән бүләкләнә. Кадерле дуслар, махсус призларга күчәбез. Фестивальнең Рәшид Вахапов репертуарын иң яхшы башкаручы дигән махсус номинациясендә җиңүчеләргә бүләкләрне Финляндиядә яшәүче милләттәшләребез озак еллар дәвамында фестивалебезнең якын дусты булган, әмма ни кызганыч, күптән түгел вафат булган хөрмәтле өлкән ханым Алиның ядкәре итеп, аның балалары, мирасчылары әзерләде. Бу номинациядә җиңүчеләр: Фәнил Галиуллин, Зөлфирә Шайдуллина, Миндияр Шаймарданов, Татар җыры башка милләт вәкилләре башкаруында дигән номинациядә җиңүче Үзбәк егете Шахзод Разметовка Татарстанның халыклар ассамблеясе исеменнән махсус бүләк тапшырыла. Рәшид Вахапов исемендәге 13-нче халыкара татар җыры фестивалендә кемнәр беренче урынны яулады соң?
Жеңүүчүлөрүнү бөлөклөө үчүн сахнага жюри рейси Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Ринат Ибраһимовны чакырабыз. Беренче премия лауреатлары диплом премия һәм махсус призлар белән бүләкләнә. Камера концерт жюрин башкару номинациясендә беренче урынга лайык булды Эльвира Абзалова, Казан дәүләт консерваториясы. Эльвира диплом премия һәм Мәйдан каналында ротация белән бүләкләнә. Беренче урынны Артур Садыков яулады. Уфа сәнгать училищесы. Артур диплом премия һәм Туган тел каналында ротация белән бүләкләнә. Шулай ук беренче урынга лайык булды Рафис Сирусин, Уфа сәнгать институты. Рафис шулай ук диплом премия һәм Туган тел каналында ротация белән бүләкләнә. Балыкчан башкару номинациясында беренче урынны Сәйдә Мөхәммәтҗанова 16 номерлы Казан татар инглиз мәктәбе яулады. Сәйдә шулай ук диплом премия һәм Мәйдан каналында ротация белән бүләкләнә. Беренче урынны яулаучы тагын бер җиңүчебез Айгөл Хәернасова, Казан дәүләт мәдәният институты. Айгөл шулай ук диплом премия һәм Мәйдан каналында ротация белән бүләкләнә. Илгиз Мөхетдинов, Казан дәүләт консерваториясы. Илгиз диплом премия һәм Туган тел каналында ротация белән бүләкләнә. Эстрада жюрин башкару номинациясы буенча беренче урын Айсылу Габдинова, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Айсылу диплом премия һәм Аксу фирмасында CD альбом чыгару форсаты белән бүләкләнә. Лилиана Ирназарова, Уфа. Лилиана шулай ук диплом премия һәм Булгар радиосында ротация белән бүләкләнә. Илнар Миранов, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Диплом премия һәм Булгар радиосында ротация. Марат Яруллин, Түбән Новгород өлкәсе. Диплом премия һәм Мәйдан каналында ротация белән бүләкләнә. Вокаль ансамбль номинациясы буенча беренче урын Бәллүр триосына, Казан музыка көллияте. Кызлар Булгар радиосында ротация белән бүләкләнә. Шулай ук беренче урынны Алабуга егетләре ансамбле яулады. Алабуга сәнгать мәдәният көллияте. Диплом премия һәм Гонг ТВ компаниясында клип төшерү белән бүләкләнәләр егетләр. Кадерле тамашачылар, кульминациянең дә иң кайнар ноктасына килеп җиттек. Фестивальнең иң югары бүләге Гран-при берничә минуттан иясе кулына тапшырылачак. Һәм Гран-прины тапшырыр өчен сәхнәгә Рәшит Багапов фестивале кайгыртучылар советы рәисе, Татарстанның дәүләт советының фән, мәгариф, мәдәният һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Разил Исмагыйль улы Валиевны чакырабыз. Рәхим итегез.
Hörmətli dostlar, туганнар, милләттәшләр, инде әйттеләр, без бүген көндез Рифат, Ринат, мин ишәү Илхам ага Шакиров янына барып, аның хәйр фатихасын алып килдек. Ул сезнең һәммәгезгә дә үзенең кайнар сәламнарын җиткергә кушты. Илхам Шакиров дигәч, әле искә төште, моннан бер 10 еллар элек телевидениедә аның белән әңгәмә үткәргән вакытта мин аңа булай дип сорау биргән идем. Илхам ага, менә безнең халкыбыз, татар халкы, инде ничә гасырлар буе патшасыз, дәүләтсез яшәгән, ул ничек сакланып калды икән, ничек телен саклап калды икән, ничек гореф-гадәтләрен, йолаларын гомумән милләт булып ничек сакланып калды икән дигәч, ул бераз уйланып торды да булай диде. Разил энем, татар халкын ислам дине һәм татар җыры саклап калды дип әйтте. Бу чыннан да бик хак сүзләр, чөнки җыр ул халыкның, милләтнең җан авазы. Әгәр дә җаны үлсә, кеше үлә, халык үлә, милләт үлә дигән сүз. Безнең җырыбыз үлмәде, безнең җырыбыз исән. Әгәр дә инде безнең татар җыры, татар халкын, татар милләтен гасырлар буена саклап калган икән, бүген инде без татар җырын саклап калырга тиеш. Татар җыры бозылырга тиеш түгел, аның нигезе моңы калырга тиеш. Һәм менә мондый яшьләр булганда, мондый җырчылар булганда, мондый оештыручылар булганда, безнең җырыбыз да исән булыр, халкыбыз да, милләтебез дә исән булыр. Һәм шунысы безне бик нык куандыра. Менә бу мәсьәләне, бу проблеманы безнең республикабызның җитәкчеләре бик яхшы аңлый. Әгәр дә аларның ярдәме булмаган булса, мондый зур кичәләрне, шушындый масштаблы фестивальләрне үткәреп булмас иде. Шуңа күрә бүген мен тагын бер тапкыр республикабыз җитәкчеләренә рәхмәтемне җиткерәм. Һәм шулай әгәр дә Рифат Фәттахов шикелле оештыручылар булмаса, төнге йокларын калдырып, бөтен мәшәкатьләрне үз өстенә алып, шушындый кичәләрне, шушындый фестивальләрне оештыручылар булмаса, шулай ук безнең җырыбыз бу дәрәҗәгә күтәрелә алмас иде. Шулай ук Рәшит Вахаповка бик зур рәхмәт. Чөнки бу җырчылар бер-берсе белән генә ярышмыйлар, алар Рәшит Вахапов белән ярышалар. Алар аның биеклегенә күтәрелергә тырышалар. Рәхмәт сезгә, яшьләр. Озын сүзнең кыскасы, иң яхшы сүз минем менә шушында. Безнең бу җыр фестивалында, җыр конкурсында Гран-при җырчы Рәнис Габбасовка бирде. Әгәр дә инде шушындый дәрәҗәле, мәртәбәле Вахапов фестиваленә җиңеп чыккан икән, димәк, аңа инде татар нәһәсендә һәр урында да, һәр авылда, һәр шәһәрдә дә урын булыр, аны көтеп алырлар дип уйлыйм. Ул анда ул шәһәрләргә, авылларга җәяү барып йөри алмас. Шуңа күрә аңа машина кирәк, без аңа машина бүләк итәбез. Гран-при иясе Рәнис Габбасов, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты, профессор Венера Ганиева студенты. Миннән, конечно, машинага бүләк итеп бирмим, мин китапны яздырдым. Аудио китапны минем бу яганы басып чыгарды, Идел пресс, менә анарга миннән бүләк бүлә. Шундый зур бүләк өчен бик зур рәхмәт. Кадерле тамашачылар, менә алар татар дөньясының иң моңлы тавышлары. Аларга көчле алкышлар. Яңа лауреатларга олы сәнгать юлында җиңүләрдән башланган сәфәргез сезне тагын да югарырак үрләргә илтсен дип телик. Җырчы, сәнгатькәр мактаулы гына түгел, җаваплы да миссия. Чөнки шагыйрь теле белән әйткәндә, күпме юксылларның йөрәк серен моң бишеккә салып тирбәттегез. Моңлы кышлар сез бит кешеләргә сандугачлар телен өйрәттегез. Хуш исләрен гөлләр сипкәндә, тәрәзәмне җилләр җиткәндә, карамадың нигә әйләнеп, яннарыңнан
Aytır sözler әлі әйтілмәген Жырланмаған әлі біздің жыр Ayrılışu tünü kilmesin Güzel kavşu tağın kütem min Şala yazılar ki başanıma Aytır sözler әлі әйтілмәген Жырланмаған әлі біздің жыр Yazlar gibi başlanır Eline yaşır gidip Aytır sözler әлі әйтілмәген Жырланмаған әлі біздің жыр Кадрлы дуслар, шушының белән 13-нче Рәшит Вахапов фестивале гала концерты тәмам. Проекттың авторы, продюсеры Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, республиканың Муса Җәлил исемендәге премиясе лауреаты Рифат Фаттахов. Режиссер, Татарстанның халык артисты Радик Бариев. Концертны алып бардылар Ришат Әхмәдуллин һәм Резида Саляхова. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.